Bizden bugünkü kitap klubu uçraşıyor. İndi üçüncüsü. Skaytat indi nasıl üçüncü kitap klubuzdur. Biz sonuçta Ağustos ayındaki uçraşıda İski şehir tatarları bilen uçraşkan idik. Çünkü biz okugan idik. Bulgançık yıllar bilen muhacirlerine. Onda suretlengen söndürüp koyan pozisyondan ortak kavuşlarını. Hem bulgançık yıllarda muhacirlerde suretlengen İski şehir tatarları muhacirlerinin onukları hazırda Türkiye'de yaşayan tatarlar bilen bizden şunday online uçraşı uzman idi. Mene İski şehirde yaşamışı. Ahmet Galiyev Kıbek bu İski şehir tatarları hazırda muhacirler kurumunda yazışçı Oyzirek bilen sentyabr uçraşını sırada buldu. Kimler okudu? Nişin sırada bilen? Kimler bu kitabını, bu eserini, meciyeni nihayet okup çıktı? Anwar abi Dişli. Maziye. Мен башын гына укый башладым, телефондан авыр икән, мен укырга. Ярый. Бәлки китабын табырман булай. Birinci bölümünü okudum. Leysen Nazar, süper rahmet. Yoksa Oyzirek'sin. Oyzirek okudun mu? Oyzirek mi abla? Kızık kanal süzeydi. Ayı işte. Мен де оқыдым. Ниһаят дип әйтим инде. Үземнең язган әсәремне ничә елдан соң бөтенләй башка кеше язган әйбер кебек итеп укып чыктым. Ничек ошады mı? Автор нәрсә әйтергә теләгәнен аңладыңмы? Үземне үзем мактап утырмыйм да, укучыларның фикерләрен, аларның тәэсирләрен ишетү, тыңлау миңа тагын да кызыграк булар кебек. Ярый, bu şeir buna soruldu. Edebiyat dersinde sorulan konu. Автор нәрсә әйтергә теләгән. Так, безнең монда шуны әйтеп китәргә кирәк. Oyzirek белән без якташлар, без Актаныштан һәм укыганнар, менә Лейсирә ханымда яза укыдым дип, сез аңлагансыздыр инде, бу китап, бу хикәя, мәҗия, ул Актаныш кызы турында, Актаныш районы Илчебай авылында туып үскән. Мәҗия Султанова, Султанова Лике фамилиясе, кирәгә чыккан фамилиясе Эркинбаева. Һәм монда безнең Актаныштан туган Әнвәр абый бар. Әнвәр абый сәнгать менә бу эшнәлек тәртибе буенча да беренче итеп сүз бирәбез. Син әйдәг, менә бу китап турында хисләреңне, тәэсирләреңне сөйләп кит. Менә синдә нидә калдырды эмоциялар, нидә хисләр? Миннән башлыйбыз менә. Оф, Алла. Ярар, адрак каушасам, бер-ике рус сүзләре катыштырсам да, мине аңларсыз дип әйтәм инде. Әсәр бик нык ошады миңа. Бу бигрәк тә менә укый башлаганнан соң мин моны укыйм дип туктамайча диярлек инде укыдым мин моны. Ни өчен? Чөнки менә монда гайберләр бик нык кызганыч итеп башлана. Мин үзем бик хисле кешейме. Булай әйткәндә, теге иркеш булсам да, җавап та алырга мин мөмкинмен. Бик шундый тетрәндергеч вакыйгалар турында сөйләнә. Бу минем әти-әниләр теге сөйләгән әйберләр турында минем искә төште. Алар бит инде ул еллардагы теге ачлыкта күрмәгәннәр бит инде. Аларның әти-әниләре сөйләгәннән инде бу, булай әйткәндә. Ondan соң нәрсә әйтәсем килә, шушы Актаныш җирлегендә бу әйберләр булгач, инде бу бирәк тә якын әйбер. Шуңа күрә әллә кайдагы теге Африкадагы ачлар турында укысаң, алай ук тетрәндекч булмай. Бу безнең үзебезнең менә җирдә менә шулай шундый фаҗигале әйберләр булып яткан икән дип уйлыйсың. Менә шуңа күрә ул бик тә нык кызыклы алып китә. Аннан соң нәрсә әйтәсем килә, Oyzirek апа буламы миңа? Әйтсәле, Ханым әйтеп була. Ханым була. Oyzirek ханым
Ayzirek ne diyeceksiniz de mümkün? Ayzirek Ayzirek hanım менә нәрсә дип әйтәм, бик тә миңа ярый торган язучы дип әйтәсем килә инде. Мин үзем теге әзме күпме генә түгел инде, балай хәтәр генә сәясәт белән кызыксынган кеше, сәясәттә яхшы гына йөзәм дип әйтергә була. Акны карадан аера беләм. Шуңа күрә, тагын аның өстенә мин тарихны әйбәт кенә өйрәнгән менә үзем теге алтын медальгә бетергәч инде. Шуңа күрә балай шама белән генә дигәндәй әйтергә була, мин монда сәясәттә итәм. Айзирәкнең теге политик карашлары, теге сәяси карашлары минем карашлар белән бер туры килә дип әйтәм инде. Менә андагы булган вакыйгалар, шул кичергән хисләр, тойгылар төп геройның менә мин аңлаганча, менә дөньяны мин аңлаганча, Айзирәк ханым шулай дип аңлата. Менә шуны әйтәсем килә. Шуңа күрә бу теге кашандыр теге тихий доннарны без өйрәндек бит инде мәктәптә, Шолоховны. Анда теге бөтен кайгылар, менә хәсрәтләр дигәндәй анда тасвирлана, но ләкин аларның нәрсә дип әйтәм соң, теге аңлатуы безгә булмады. Мәсәлән, ир чакта мин аңа баштан мин укымадым мин китапны. Менә монда миңа калса Айзирәк ханым моны әйбәтрәк аңлата. Күп теге Лев Толстой сымак теге озон ниләргә китмәенчә генә кыска гына әйтеп, менә матур гына әйтеп, дигәндә кешегә аңлашылырлык әйтеп, менә бу вакыйгаларны тасвирлый, аларның сәбәпләрен, нәрсәдән килеп чыкканын аңлата. Менә миңа шунысы белән шулай. Аннан соң тагын соңыннан соңрак әйтермәсен, юкмы, теге миңа тагын сүз бирерсезме? Юк бит әле. Хәзер әйтеп куяйм инде. Аннан соң бәлки тагын сүзләрем булыр әле. Менә соңгы кисәгендәге фәлсәфә миңа ошады. Менә шундый йомгаклау дип әйтәм сиңа инде бу минең бу әсәрнең. Менә бер искә төште, хәзер әйтәм әле. Ул әйтә бит анда теге әнисе инде Айсылуга. Юк, Айсылу әйтә башта. Әни бу әйберләрне бит миңа 100 мәртәбә кабатладың бит инде. Ул аңа нәрсә дип җавап бирәсегез дә юкмы? Мин аны кызым ди 1000 мәртәбә дә сиңа кабатларга мөмкинмен ди. 1000 мәртәбә кабатларга. Әйе. Улан нәрсә турында бара? 1000 мәртәбә. Әйе. Улан нәрсә турында бара? Менә кызым безнең нәсел токымыбыз нәсел менә шул теге болгар ханнарыннан килгән дип әйтә. Моны бит әни 100 мәртәбә кабатламый. 1000 мәртәбә кабатларга мөмкинмен ди. Менә шул миңа ошады. Без бит кайбер чакта менә теге балаларыбызга инде менә теге үгет насихат бергән вакытта теге балабыз теге иркә инде калтайган була, теге самансы дигәндә әти бу әйберләрне истәп дисәк, без теге авызын ачып калабыз дигәндәй. Менә монда бу наклы әйбәт итеп әйткән әнисе. Без менә аптырап калыр идек. Мин үзем белән булай әйткәндә менә шундый хәлләр. Шуны әйтәсем килә. Ул менә ни Әнвәр абый әйтте ни дип, 100 тапкыр әйтәсен дип. Ул шундый актанышлы сүзе. Бездә нигә әйтәбез 100 тапкыр әйткән бар бит инде. 100-нче тапкыр сөйләсәң, әнинең безгә җавабы башка. Ул безгә әйтә 100дә беренче тапкыр булмагач, сөйлим әле тагын ди. Ягъни 190 атса, яңа урыны бик якын тоелды. Әйе. Әнвәр абый безнең инде бөтен китап клубына керә торган кеше дигән була. Ул безнең күптәнге катнашучы. Шуңа күрә ул беренче булып бүлеште. Тагын кемнәр үзләрендә сөйләгән бүлешергә тели, әйтергә тели, әйдәгез кушылабыз, без монда фикер алышырга җыендык. Шуйма-шамыймы кайсыдыр моменты бәлки сезгә киресенчә нидер авыр тоелгандыр. Әйдәгез шуларны бүлешик, менә безгә яңа кеше кушылды. Әнвәр абый, син мине ялгыштан төзәтерсең, пианист апаның гүзәл нораты
Шул вакыттан Һә. соң Пианистка апагыз әз генә соңрак керәм дип әйтте. Мин аның белән бүген элемтәдә булдым. Гафу үтенергә нитте сорады, соңрак керәмен дип әйтте. Менә шул. Соңрак кереп каламы анда, юкмы? Шул сылтама белән кереп каламы, юкмы? Әлбәттә. Кереп була. Мин просто яңа кергән кешене танымадым, шуңа гына сөйлим. Әйдәгез без дәвам итәбез. Бәлки Ләйсира апаның әйтер сүзе бардыр, бүлешә фикерләре бардыр. Әйткәнемчә, мин бу әсәрне беренчеләрдән булып укыдым кебек. Югыйсә, менә хәзер исемә төште, мин бит аны журналдан да укыдым. Әлбәттә, теге сыгнактан, компьютердан укыдым. Айзирәк җибәргәчтем. Мин озак еллар телевидениедә эшләгәчтем, мин дөньяны видео аша кабул итәм. Теге күреп кабул итәм инде. Һәм менә Айзирәкнең бу беренче юлларын укый башлагачтан ук мин буларны күз алдыма китердем. Һәм мин моны гел менә кино карагандай укыдым. Чөнки ул һәм теге белмим, сез бәлки актан менә тарихны без белсәк тә инде, Әнвәр абый әйтмешли, без мәктәптә укыткан тарихны гына беләбез, әйме? Менә бу ниндидер бер актаныш ягына, Татарстанның көнчыгыш төбәгенә, каяндыр Америкадан кеше килеп, ул вакытта каз мамыгы җыеп йөргән икән дигән, хәтта менә беренче уй килде дә, шушы ук мине шаккаттырды. Ягъни Айзирәк менә беренче ниләрдән үк, беренче юллардан үк мине шаккаттырды. Бу бер, бу факт белән. Икенчедән менә шушы мин аны кино караганда инде карый башладым. Һәм минем бөтен теләгем, әйдәгез әле бу әсәргә сценарий языйк әле. Теге ул шулай язылган өчен генә дә түгел, әлбәттә менә Минҗия ул безнең тарихи героебыз, хәзер яши торган героебыз дип әйтергә дә була. Лаеклы, кинога лаеклы, татарча кинога, бәлки Голливуд киносына да лаеклы сценарий булыр иде бу. Чөнки чыннан да Айзирәк шундый бер глобаль әйбер күтәргән. Беренче юллардан соң мин уйладым, бу ниндидер менә хатын-кыз язмышы турындагы әсәрдер дип. Мин моның белән риза да идем, шундый әсәр булачагына, чөнки монда тетрәндергеч язмышлар бит инде, ничә буын хатын-кызның һәм барысы да теге илебезнең тетрәндергеч вакыйгалары белән бәйле. Әмма әсәр шундый эшкә кергән сайын, ул глобаль фикерләүгә әверелә барды. Бер караганда бу теге зур саллы язучыларның эше бит инде бу эш, менә шундый глобаль фикер бирү. Моның өчен сөендем Айзирәк өчен, чөнки бу инде язучылык осталыгы барлыкка килә дигән сүз. Әмма дә ләкин менә әйтәләр бит әле, әсәрне берничә тапкыр укырга кирәк. Һәм укыган сайын ул аерым мәгънәләр ача. Башта син аны былай аңлыйсың, икенче укыганда башкача аңлыйсың, өченче укыганда бөтенләй өченче төрле ачыла ул әсәр. Менә мин монда глобаль әйбер күрдем беренче укыганда һәм икенче тапкыр укырга җыенам. Мин монда тоемлыйсым килә менә үзебезчә хатын-кызларга хас булган ниндидер нечкәлекләрне. Чөнки мин әсәрне хатын-кыз күзлегеннән түгел, ә менә шул теге глобаль тарихи вакыйгаларга бәйле рәвештә кабул иттем. Хәзер минем тагын икенче кат укыйсым килә. Менә шундый тәэсирләр калдырды. Рәхмәт. Сезгә рәхмәт бик зур. Ләйсира апа, Ләйсира ханым, журналист барак, шундый фикерләр. Әсәр буенча репортаж булдым. Ягъни үзем укыган вакыйгалар буенча шуны күзәткән журналист күзләгән. Мин үзем бер генә моментны әйтеп китим. Миңа менә иң ошаган өлеше, ягъни сюжетның эзлекле булуы. Нәрсә дә менә тоеп алдым. Менә бу сорау алган абзый, НКВД абзые. Но укымаган кешеләргә хәзер спойлер булачак. Ул да не булып чыга. Татар кешесе. Анда язган иде, татар җиреннән 1000 километр читтән, бу Кыргызстандагы ниндидер сосы шушы канга баткан бүлмәдә, сораулар бүлмәсендә. Менә бу ике идеология берлешә, икесе дә татар кешесе. Бер ир-ат, бер хатын-кыз.
Һәм соңыннан менә азапта инде йомгаклау өчен әнвәр абый үзенчә күрә, мин үземчә күрәм. Менә шул үзенә каныккан шушы адәмне менә бу Мөнҗия ханым кызы белән паркта утырганда күрә. Ничә итеп йончып, арып, бөрешеп беткән, үзен кайчандыр интектергән бәндәне, аны күз киеге дип атый, паркта күрше скамьяда күрә. Минем өчен шундый теге сюжетны тегеннән алдым, моннан алдым гына түгел, менә ачылып ябылган бар. Ягъни сюжетның башы бар, азагы бар. Шул моментта уны дип ошады. Перфекционист булган. Әйдәгез, дәвам итик. Минем бик күп ниләр бар. Инсайтлар дигән китап буенча кемнәрнең тагын фикере белән бүлешәсе килә, үзен карашын көтеп ялып тормагыз. Мен әйтсәм ярыймы? Аты мен батарейка утыра икән. Мен сүзем күп түгел. Мин дә бик кызыксындырды бу тарихи Америкалар безнең якларда йөргән вакыйгалар дип әйтим соң. Андыйны белмәгәнмен, беренче тапкыр укыдым, андый хәлләр булган, бик кызык. Аннан соң мин бу шын литературный әдәби әсәр булар укыйсы икән мин уйламадым. Мин күрдем теге музыкаль ягын кызыксындым. Үзем кызыксынам төрле җырчылар белән һәм мондай җырчы булган мин белмәгәнмен. Аны күбрәк биография шундыйрак әйбер булыр дип уйлаган. Тагын инде фикер әйтмәкче булам. Музыкаль яктан кызыксынгач, татарларда кебек, белмим, чынмы, юкмы, шул колоратуралар бик күп миңа тоела. Беленгән меццо-сопранолар мин белмим, мәсәлән. Бәлки калганнарыгыз беләдер. Нәрсә белән бәйле әйтә алмыйм, бәлки шул бит строениясе, ниндер икенче төрле генотип булганга микән. Вот. Шундый сорау үземә күтәрдем, әле җавабым юк. Вот, укып бетерергә телим, һәм авторга бер сорау бар микән аудио китап. Чөнки кайчак без йокларга айтабыз бала белән, мин куям, төрле китаплар куям, бәлки монда тыңлап алыр ул. Әйбәт булыр иде. Күп китаплар белән уже язылган. Аудио версия шул китап сайтында, Таткнига сайтында. Бәлки монсы да бардыр. Бу хакта китап нәшриятында эшләүче Айсылу ханым Гариева әйткән иде, бәлки электрон вариантын яздырыргадыр дигән бер тилекләре бар иде. Бәлки алга таба эшләрләр ул эшне. Мин инде YouTube каналында бәлки укып куярмын, ала берсе алга таба. Ие. Аннары тагын бер сорау, бу инде попса кебек дип әйтим. Гүзәл Яхина күп кеше укыгандыр, мин укымадым, миңа кушмадылар. Мин әле теге авыр китап буларак мин укымадым. Бәлки матуррак сезнең кебек әсәрне тәрҗемә итеп булам рус теленә. Бу авыр китаплардан, Гүзәл Яхинаның үз ягы бар инде. Вот. Тәрҗемә итәргә теләмисезме? Мин бик шат булыр идем, тәрҗемәчеләр табылып. Баштан ук мин бу китапны русчага тәрҗемәчеләр эзләдем. 2-3 ел элек мин бу китапны эзләп карадым. Кемнәрдер ул Мөнҗия әсәрен алынабыз, тәрҗемә итәбез дип әйткәннәр иде. Аннары нинди бер сәбәпләр табылып, алар да тәрҗемәдән кире кайттылар дип әйтим инде. Яшьрәк тәрҗемәчеләр тәрҗемә итәргә алынырга куркабыз дип әйтте. Менә берничә кеше яшьрәкләрдә. Чөнки диделәр, әдәби әсәр аны русча итеп әйткәндә литературный язык белән эшләргә кирәк диделәр. Ягъни безнең тәрҗемә ул сүзен сүзгә тәрҗемә генә килеп чыкмасын, әсәр кызыклы булсын рус телендә дә дип берничә кеше баш тартты. Менә алга таба тагын юллап эзләп карыйсым килә. Мөнҗия ханымның кызлары да аны русчада чыгарга бик телиләр. Чөнки русчада чыгып Кыргызстанда да тора, Киргизияга да бит. Кыргызларга да укытырга кирәк. Бик теләгәннәр иде. Мин әле ул эшне теге
bir tırışıp da hani әлеге başka çıkarmadım yani. Dürüst әйтәсез, тәрҗемәчеләр алар үзләре дә бер авторлар кебек йөри инде. Аларның исемләре урыс телендә бу, мәсәлән, беленгән тәрҗемәчеләр, алар бик беленгән кешеләр инде. Авырыш. Tatarlar arasında da Big isimli birнеше tercümeşi var. Min alarga müracaat ettim, yazıştım. Ama şirat idi. Birisinde şirat idi, ikincisinde tağın öz işleri var idi. O bilimli hem Rusçaga bik yaxşı tercüme ite turgan tercümeçilerning şirat şundan da yani tizgine alınmagan. Рава бирсә булыр. Теләк булгач. Ярар, рәхмәт. Рәхмәт. Теләк бар, көтүчеләр бар. Андый тәрҗемәне китапны ниһаять булыр. Әйдәгез, безнең яңа кешеләр кертә. Сөйләмәгән кешеләр бар, үз фикерен әйтмәгән. Тагын кем укыдым диде ул? Чакмашып карыйм инде. Якуб абай укыдым диде. Якуб абай, нәрсә диярсең? Min elbette yani şahit bulgan kişi bu yazının başından beri. Bu bizden çıkış sebebi Ankara'da İdilya restoran diyen bir restoran var ya. Ana Çallı kızı Sabirov, Liliye Sabirov. O Türkiye'de okudu, anlasın Kiev'e çıktı. Bunda işte yeri bilen restoran işletildi. İsmi de İdilya'ydı. Anda bir uçraşıga vardık biz. Bu uçraşıga kildi. Aysulu Tokanbeyeva, Münci Hanım'ın kızı. Tanışı şuradan bu andan buldu. Anlasın Sinkay'dan Minkay'dan işte aktanıştı geç. Süleşe başladılar. En iyiden başladılar falan. Bir geçtim. Biz 2-3 tapkır bu eser için Ankara'ya vardık mahsus. Bütün uçraşılarda İdilya'da buldu. Onun için bunda İdilya restoranı hem anın hucağı bir kesi Liliye Sabirov Hanım'a da bir rahmet eytesi kile. Anın da ülüşü buldu. Yerlik bu. Çünkü bizni ul tanıştırdı. Anın restoranında uçraştık. Ayzirek anda yazdırdı. Aysulu Tokanbeyeva diye. Şimdi min kıskaca bir analiz yasaganda bu kitapta nersene kurdum. Cengiz Aytmatov'un en iyisi bilen Münciye Bikduslar iken. Bilesiz Cengiz Aytmatov'un en iyisi de Tatar asıllı bir ama Tataristan'dan Kaydam ana hazır isimle tügüt. Demek gurbette Türkçe gurbetti bizimle. Çitil'de bulalar ikisi de. İki Tatar kızı Çitil'de birbirlerine buluş itkenler. Nagime Hanım bilen Münciye. Hemen kızganıç ikisinin değeri represse kurbanı bulgan. Cengiz Aytmatov'un etisi de şulay. Ama işte Tatar katınının tırışlığı, akıllılığı bulay. Balalarını üstüne alganlar işte Münci Hanım'ın iki balası da Türkiye'nin bu yurtlarında hoca bulup işliler. Nasip bulsa bugün Süleçtik alar bilen 20 sentyabrda Kırgızistan'a varacaklar iken etilerinin enilerini iske alu çaresi bulacak iken. Belki sizin aşağı Bassapaşa beylense ul da eyter. Tabii ul Tatarca neybet bilmeyi Rusça süleşir. Siz anlarsınız, biz tınlarız. Şulay, benim fikirler şundur, rahmet. Rahmat Yakupova Vikzor, bizden ne buldu? Backstage buldu, kamera arası. Kitap nişik yazılan, kitap arasında indikaller bulgan, aslında Yakupova söyledi. Yakupova indi özü tizden kitap yazırga tiyiş, kitap nişik yazılan degan. Sitten kuzatib yuruvchi bora. Әйдәгез дәвам итик. Якупова бик зур рәхмәт. Актаныш дигәч, бер Әнвәр абый гына селкенмәде дә, аның теге пилот икәнен күренеп тора шунда. Теге ныклы, теге елмаймый да нидә торган, йөзенә чыкмый. Без генә Айзирәк белән елмаешып куйдык тиз генә. Актанышларның актаныш дигән дә бар.
кушаматлары да бар. Һәм без моны берләнеп яңлыйбыз, чөнки менә вакытларга менә Мөнҗия ханым кебек кешеләр бар. Үзләре кебек язучылар бар. Тагын кемдер сөйләргә теләсә, әйдәгез, кушылыгыз, чөнки безнең кечкенә генә хәзер спойлер, 10 минуттан мин нигә шалтыратачакмын Айсылу ханымга, һәм ул безгә WhatsApp аша кушылачак, чөнки ул юлда, һәм Zoom-га керә алмый. Без аның тавышын тыңлаячак, без аңа сораулар бирә алачак. Хәзер кемдер китап турында үзенең фикерен әйтергә тели яки сорау бирергә тели икән, башкаларга әйдәгез безнең парк кушылыгыз, ялып тормагыз. Ләйсән белән сәламләп бирештек. Әйе, мин кызганычка каршы беренче бүлекне генә укып бетердем. Минем нинди сорау бар иде? Күпме процент бу әсәрдә сәнгать фантазиясы, күпме процент документаль ниндидер матбугат? Hozir javob beraymi? Dokumentallik eng ko'p bo'lishi, fantaziyada tugul hatto ko'z ovlov deb aytishga kerak endi. Ko'z ovlov uchun men bu asarni yozganda ko'p tarixiy evrlarni o'qidim. Shu she'rga qog'ilishi ko'p dokumentlarni deb aytasizlar hatto. Dokumentlarni men bu oilaga qog'ilishli dokumentlarni da o'qidim. Hatto nechagacha masalan Ukrainaning birinchi erining xarakteristikalarini inkilobda tutilgan ularni da o'qidim. Shulay uq Münjiya xonimning xatlarini o'qidim. Ana ko'zallar uchun nechaga fikrli, nindi ular bilan. Anlari uchinchidan masalan Qozonning u vaqtin ko'zallar uchun inqilobdan so'ng bu bitimde Ostromaga sotilgan bola turib Qozonga kelib bilaga bitim qo'shilari uni olib kelelerde. Bizlarning bir tanishlari, yiroq bir qo'shilari bo'larmi? Endi shunda bir kishilar oyoqlari ustidan Hadisha opoyga beralar deganda, Ostromaga beralar deb aytildi. Mana u vaqtdagi Qozonni ko'zallar uchun o'qidim dokumental evrlarni. Chunki shundan da u vaqtdan Qozon shunday kulak balalarının repressiyalayotgan kishilarning bolalari bilan, yetim qolgan bolalar bilan shahar to'lgan bo'ladi. Uran to'lgan bo'ladi. Chunki shundan da ularni uchun maxsusdagi bolalar yurtlari ochganlar internetlarni, ammo undagini o'rnashtirib bitira olmaganlar. Mana ularni men ko'z oldim, o'ylab chiqarmadim. Bir senda men ular turida dokumental evrlarni o'qidim. İnternetdan izlab o'qidim. Anlari Münjiya xonimga qog'ilishli, aning oilasini, erine qog'ilishli, qirg'izcha yozilgan, ruscha yozilgan naqlalarni, ular bilan birga oralashgan, ularni ko'rgan kishilarni xotiralarini o'qidim. Shunga ko'ra, belki mening anda yozuvchi ko'zallov deb aytayman, adabiy ko'zallovni kirgandir, kirmishi. Bu çünkü edebi eserinde. Buna çok ulusu dokumental var. Onların mesela şunu eğitim planında Aysu Hanım Silegenler boyunca yazdım. Hem koy bir vakitte kişi Silegenler boyunca gına nindidir eserinin bölgeli bir ilişkilerin yazıp bulmuyor. O kağıtga düşürgende iki cümle bulurgan. O iki cümleden o kişi ite olmuyor. Güzelliği olmuyor. Mesela şu bu vakitten ben biraz edebi yazışını kuruyorum. Yanlarını da güzellikleri step işledim. Sonra göre dokumental eser gibi tanımladım. Bu big zor tarihi iş bo'lgan. Men so'zlik bilan o'tirib o'qidim, chunki mening til darajasi so'zliksiz qirg'a bermay. Ama senin silahşını bileyim. Qarag'iz әле. Biz eng tub so'rovni bermadik.
бу әсәрнең менә язылу тарихы, нәрсәдән каян таптың син бу Мөнҗия ханымны, Айсылу ханымны каян таптың? Якуб әфәнде әйткәнчә, шул кафеда очрашудан башландымы ул? Мин Якуб әфәндене бик яхшы аңлап җиткермәдем. Тарихына килгәндә, Якуб кыскача гына әйтеп узды, әйе. Шул аның тарихы, да? Шул тарихы, әмма ул бер нәрсәне әйтеп бетермәде. Бу татар ашларын әзерли торган, татар ашларын ресторанның хуҗабикәсе Лилия ханым мине алдан белә иде, без аның белән бер тапкыр очрашкан идек, шулай. Очрашырга насыйп булган иде, танышырга. Һәм ул миңа шалтыратканда әйтте. Ул бу ресторанны, ничек дип әйтим, менә бер татар мөхитен туплап, анда төрле татарларга кагылышлы чаралар, яшелсезләр, ниләр үткәргә тырыша иде. Ягъни шундый үзенең татар милли хокукы белән дип әйтим инде. Һәм ул миңа шалтыраткачтан әйтте, Айсирәк диде, син кайсы районнан әле диде, миннән сорады Актаныштан дип. Һәм ул әйтте, менә шушы катнашачак кешеләрнең, кунакларның, әниләрнең Актаныштан булуын. Мин инде моны инде тагыма тизрәк инеп алдым дигәндәй. Әмма алай ук зур әсәр язырлык бер ниндидер бер әйбер булыр дип көтмәгән идем. Шуның берсен әйткәндә, бер очрашырбыз, бер репортаж язармын, бер хәбәр бирермен дигән ният белән бардым. Ягъни бер әсәр язармын дигән, андый ук эшкә алынырмын дип уйламаган идем. Әмма насыйп булды. Чөнки Айсылу ханымдан мине теге Актаныштан икәнен белгәчтем, үзенең Актаныштан икәнен булганга күрә, ул мине күргәчтә безне диде, әнинең рухы очраштырды. Әни очраштырды безне болай. Һәм мин инде теге әсәремнең менә Әнвәр абый әйтте дә соңгы бүлекләре. Мин аның соңгы бүлеген языр өчен, иң соңгы бүлеген языр өчен үзем дә кайттым Татарстанга махсус, Казанга, Илчебай авылына бардым кыш көне. Һәм Илчебай авылында шуны Мөнҗия бала вакытта утырган тауларда утырып, анда кыш көне кайттым, мин кыш көне бардым, абый алып барды инде машинасы белән. Теге кар баскан Иделне, аннары шул авылның бүгенге хәлен һәм шул авылдагы олы кешеләр белән дә сөйләштем телефоннан. Булса да теге авыл советында сөйләшеп утырдым, аннан шалтыратып югалганнар. Миңа шунда олы яшьтә бер апай әйтте. Ул вакытта диде, югалганнар дигән бер терминны, сүзне, кәлимәне әйтте ул. Бу минем бик күңелемә кирип калды инде. Һәм соңгы бүлекне мин хәтта бу Мөнҗиянең язып бетергәннән соң кабат бер әсәр язган кебек уйлап утыра, махсус шулай дип яздым диген соңгы бүлекне. Чөнки әсәр язып бетердем, безнең ниятебез Кыргызстанга да бару иде. Әмма Кыргызстанга кайтып җитә алмадык, инде барып җитә алмадык. Соңгы өлешен менә ничек дип әйтим инде. Минем өчен бигрәк тә иң нечкә урыны булды инде. Мин аны бик озак уйланып, соңгы бүлеген шулай яздым. Айсылу ханым бу хәлләрне, гыйбрәтле хәлләрне дип әйтим инде, җылы-җылы сөйләде. Пашада җырлап җибәрә иде, әнисенең җырларын әйтеп, очрашкан саен ул әйтә килде инде шулай. Безне әни очраштырды дип. Әнинең рухын дип уйлыйм. Мин һәрвакыт, хәтта әни турында сөйләгәндә дә сиңа әнинең сүзләрен ишеткән кебек булам дип, менә шулай дип сөйләп утыра торган иде. Иделе ресторанында инде. Ничә яшь Айсылу ханымга хәзер? Хәзер инде 70-тән булган. Без Айсылу ханым белән килешкән идек, менә туган 5 минутта шалтыратышырга. Аның ни юк, зумы юк. Шуңа күрә WhatsApp аркылы безнең супер хәзер технологический процесс булачак. Мин менә бу үземнең микрофонга гына куячакмын WhatsApp-ны. Ул русча сөйли, сорауларыгыз булса сорагыз, ул ишетеп бетмәсә мин телефонга кабат сөйләрмен. Бу шулай катлаулырак була инде, гафу итәрсез. Әмма ул бик сөйле бүген шуңа. Шуңа күрә сорауларыгызны әзерләп торыгыз. Ул сезне күрмәс инде.
Шулай да аралашырбыз. Иә. Ол кисәтеп бен тамыр подвел, да? Телефон алған көтәрбез. Алды. Алло, Исәмсез, Айсулу апа, сез безнең дә эфирда. хорошо. Мне Ну что, вы прочитали уже, да? да, тут многие прочитали. Тут нас сколько? 10 человек. Это была встреча у нас 11-й. Вы говорили, что у вас мама очень мечтала сама увидеть Стамбул, уехать в Стамбул. Ну, у нее вообще, если вы прочитали ее, ну, правда, Айзерек там тоже где-то сама сделала ход, но у мамы же такая была сложная жизнь, что ее папа, наш дедушка Мухаммед Накир Султан, он был муллой в Актанышском районе, тогда не Актанышский, как он там назывался, в селе Ильчебай, как же говорят, на Белой реке. Вы слушаете? Да, конечно. Внимательно слушаем. И в 27-м году, когда маме было 9 лет, их было 7 детей, и мама уже у них умерла от туберкулеза, и была мальчика, и вот пришел, так же, как в фильме вот «Зулейха, открой лицо», да, Глаза. фильм же был, и вот точно так же пришел где-то к ночи какой-то, который был в курсе, и сказал, что завтра тебя придут арестовывать, и таким образом их папа, значит, наш дедушка, он маме сказал, что давай запрягай сани, тогда это была зима, и вот они там в лютой российской морозе, они попали на санях. Мама, главное, говорит, что было и 2 мальчика, и Анвара был, и Акхама был, но он попросил именно маму, потому что она уже с детства была таким мужским характером, очень болевая, энергичная, и, как сейчас говорят, наверное, была она гиперактивная, и всю жизнь она так вот, в общем, ей пришлось добиваться своего, бороться, и всегда она любила повторять, что жизнь – это борьба. Ну, таким образом, она своего папу, где-то, как она это рассказывала мне, что за 50 километров, ну, сколько там, я не знаю, но далеко по Белой реке, они туда на санях поехали, и потом он сказал, ну, ладно, теперь, значит, ты возвращайся домой, простите меня, что я вас так бросил, но жизнь так получается, что вот я так вынужден поступить. И таким образом вот они остались сиротами, утром пришли, дом конфисковали, их выбросили на улицу, и всех разобрали, кто соседи, кто там, а маму взяли одни, которые уезжали в Казань, и вот мама едет на телеге, вот мама точно так же в Казань приехала. И там они к своим знакомым ее привезли и сказали, ну возьмите это, как это, сирота, Ятим. А? Ятим. Ятим. А вот джетин, да, по-киргизски тоже джетин. Вот и возьмите, и вот таким образом они сказали, ну у нас самих не акции как, но вот там вот у порога она может на коврике, может там найдет себе место. И вот мама говорила, что я как собачка вот так вот у них приютилась и помогала, была в полу у соседей. В общем, жизнь была очень сложная, и на базаре водой торговала. Она говорила, мы бегали по базару с ребятами
И говорим, 5 копеек кружка, 5 копеек мешки делали для из бумаги, тоже их продавали. А потом, значит, она устроилась на фабрику «Спартак», когда ей было 14 лет. И при фабрике была школа, и вот там-то она начала учиться, и у нее на всю жизнь именно запомнилось, что был учитель, который им очень много читал, Абдулла Тукаев рассказывал, и вот это «Ай, Туган, ты или Ай, Матур, ты», вот это вот она все время пела «Ай, Туган, ты, Ай, Матур, ты, Анкан, Анкан, ты, да?» Да. И, в общем, вот эту песню она все время пела и все время говорила, если вы выучили ее, но это мне было сложно, но, допустим, когда мы сидели за столом, кушали, и вот картошку едим, она говорит, а вот, по-моему, это у Халид Акташа, я сейчас уже путаю, по-моему, у Халид Акташа она говорила, стихирёк Абдул Тукая, ey berengi, sil berengi, sin berengi, canaşım, dinginetem bile dersin, yargılar, baylar, aşım. Вот она все время это говорила. А потом, и когда мы ели картошку с мясом, она говорила, вот у киргизов бешбармак это мясо с лапшой, но мясо мелко режется. А у татар бешбармак это картошка с мясом. Тоже вот так вот крошила мясо с картошкой. Говорила, это татарский бешбармак. Вот таким образом она нам все время ну, как бы свою жизнь рассказывала, о своей жизни рассказывала. И однажды, когда уже мне было, наверное, уже лет под 40, а она опять начинает говорить, вот когда нас выбросили на улицу на российском морозе, и мы, маленькие дети, стояли никому не нужные, нашлись добрые люди. Алло? Я слова, без Слушайте, а мне это все рассказывать или это, я не знаю, я когда не вижу, кому я рассказываю, то как будто бы это воздух говорю и не понимаю, нужно это говорить или нет. Ну, вы можете посмотреть сейчас на экран. Я сейчас вам переключу. Вы должны видеть, по идее. Если это сложно, давайте оставим тогда, давайте продолжим, потому что мы вас очень внимательно слушаем. Мы еще никого так внимательно не слушаем. Друзья, вам yapıldı Türk kızı olmamışı. İyi, İstemsiz. Gamze bizge әлеге Ойсуға сөйлейді, ол русша сөйлейді. Егер аңламасаңыз, біз сізге тәржіме ете алырбыз, Яқупа бойынша. Ол әлеге сюжет бойынша. Рәхмәт бик зур. Gamze біздің түрік қызы, ол татар тіліндені. Ол аңламашы Ойзирәкнең оқушысы. Менә ниһаять безгә Айсылу ханым белән кушылды, видеокамера белән кушылды. Айсылу ханым, сейчас Айсылу ханым, вы видите, кто на экране? Да, вижу. Кстати, тут много кто из Октябрьского района, кроме Айзирек. Я сама Октябрьская. Я говорю, что у мамы какое-то было, она как Ванга была, у нее дар предсказаний было, очень сильная энергетика, и вот она мне все время рассказывала о своей жизни, и все время с детства говорила, начинала петь «Истамбул, Константинополь, рам-пам-пам», вот эта песня, которую пели американские моряки в фильме американском «После войны». Был такой трофейный фильм, она рассказывала. Я тогда маленькая была, и, конечно, я не понимала, что такое даже Стамбул. Но потом она
говорила, что Айсулу, ты не забываешь, что вот у тебя дедушка был мулла Мухаммед Закир Султан, и вот поэтому мне очень хочется поехать в Стамбул. И когда мы в 1969 году были в Стамбуле, то, ой, в какой Стамбуле, мы были в Варне, в Болгарии, а плавали в Черном море, и она показывала в сторону Стамбула и говорит, вот Стамбул там, я там не буду, а вы там будете. И вот, видите, вдруг здесь в Турции ни с того ни с сего это получается так, что ее жизнь я вот рассказываю вам. Первая это была из директора, которая, узнав, что мама, когда начала рассказывать в Ланкаринском татарском обществе о том, что мама вот из Октябрьского района, из село Иктибарь, то она сама изъявила такое желание, и я начала все про маму рассказывать. А когда я вот ей сказала, ой, да, мама, я уже 100 раз слушала твою жизнь, твою историю, она где-то так на меня немного обиделась и сказала, я тебе буду 1000 раз рассказывать, чтобы у тебя осталось в памяти это. Вы поднимите немного, а то я вижу только лампу, вот этот гамак. Простите, пожалуйста, просто я подсовываю к микрофону, чтобы вас было хорошо слышно. Так, Хазер Куринева? А нет, сейчас переключу. Значит, я вижу только кресло висячее и потолок. Пустое кресло. Вот наши слушатели, зрители и кто участвует в обсуждении. Так, Сұраулар бар ма Айсұлу ханымға? Кімдір сұрау беруге тілей ме? Айда Әнуар абай. Руша берейін, татарша. На русском можно спросить Айсұлу ханым или по-татарскому? Айсұлу апа, деп едім ме? Понимаю, дейді татарша. Айсұлу апа, сіздің міне Болгар ханларының қаны sizde сезіле ме? Siz аны tuyasыз ма? Hiç yoğu siz onun bilen gururlanasınız mı? Я не слышу, что он говорит. Сколько нет? Точно нет, потому что я микрофон. Сейчас передам ее Сухану. Вы Болгар ханы турында ма? Болгар ханы турында. Ия. Айсұлу ханым, Әнуар Әфенди спрашивает, чувствуете ли вы вот эту булгарскую кровь? Ощущаете ли вы? Потому что в книге про это тоже написано. Гордитесь ли вы этим? Ну как я не могу ощущать, если мама всегда говорила, у киргизов есть пословица «Джантар посада, антарта». Это по-татарски понятно? Джантар посада, джан – это душа. Если джантар посада, если даже... А здесь, когда я туркам это говорю, они говорят «рухчик меседа ханчики». Да, в татарском есть тоже такая пословица «Джантар посада, антарта», точно так же, как у киргизов. Так, давайте я сниму пока наушники, если кто-то хочет еще спросить, задавайте, пожалуйста, вопросы. Nağatab aytmadımı? Или men düşüp kaldırdım. Ayсулу апа хәзер кайда тора? Türkçe bilemi, кыргызча bilemi, нинди телләрне белә? Ничә тел? С детства с нами мама разговаривала по-киргизски и по-татарски. Но она сама по-киргизски говорила так, употребляет татарские слова. Поэтому, допустим, там слова... Почему она меня назвала Айсулу? Она сказала, чтобы было понятно и татарам,
и киргизам, и поэтому мне такое имя дала. Но в буквах есть разница. Если она меня записала в паспорте Айслу, Слу, а по-киргизски Айсулу, 2 У на конце. А когда я пошла в школу, то я написала просто Айсулу. И Сулу с одним У и не через И. Мне почему-то не нравилась И буква уже в 1 классе. И вот таким образом даже один мне профессор в сельхозинституте, когда была встреча, он мне сказал: а Сулу с одним У по-киргизски это овес. И он мне говорит: а почему у вас имя переводится как лунный овес? А я даже не знала, что Сулу это овес по-киргизски. И вот таким образом у меня вот так вот получилось. Но из-за того, что я с 10 лет уехала учиться в Ленинград, но мама в детстве нас всегда с моей сестрой Гульмирой посылала на 3 месяца на лето к бабушке с дедушкой в колхоз. И всегда говорила, чтобы вот мы так не хотели ехать туда, плакали, а она говорила: поедете, поедете, чтобы знать, что хлеб не на дереве растет, откуда яйца идут, откуда молоко появляется. И таким образом она нас все время приучала к жизни. И когда уже я стала у нас в Киргизии известной балериной, получила звание народной артистки СССР, лауреат государственной премии СССР, она, конечно, очень радовалась и говорила, правда, она нам уже в детстве с сестрой говорила, что я хочу плакать от счастья, когда увижу ваши успехи в искусстве. И я хочу, чтобы вот ты, Айсулу, станцевала «Лебединое озеро», а чтобы Гульмира сыграла концерт Чайковского, первый концерт Чайковского для фортепиано с оркестром. Потому что Гульмира с 7 лет училась в Москве в Центральной музыкальной школе для особо одаренных детей. И вот от того, что мы уехали, мы-то говорили по-киргизски до того, как уехать, а потом, когда уехали в Ленинград, то у нас переключилось уже внимание, и живя в Ленинграде, в Москве, естественно, мы приобщились уже к русской культуре. Но у нас были такие замечательные педагоги по литературе, по западной литературе, история театра, история балета. Настолько они нам много дали, что мы фактически имеем очень высокое профессиональное образование. И благодаря этому добились вот в своем деле, каждый из нас добился таких высот. И когда вот я получила государственную премию СССР и приехала из Москвы, после того, как нам вручили эту премию, мама была так счастлива и сказала, что вот вы осуществили мою несбывшуюся мечту. Я сама хотела быть пианисткой. Я когда жила в Казани и работала на фабрике «Спартак», и там была операция, что она, обувь они там шили, это была фабрика, построена тогда американцами. И вот ей надо было там рант прострочить, а говорит, это такой глазомер нужен очень хороший. И я вот сидела напряженно и все время пела. А рядом со мной, говорит, была русская женщина, тетя Маруся. Она говорила мне, маму звали Мюнчия, а она не могла Мюнчия сказать. И называла ее тоже Маруся. И говорила, Маруся, тебе в артистку надо идти, а то будешь потом, вот как я, горб себе заработала от того, что вот все время здесь сижу. И там у них на фабрике в это время была Олимпиада. И композитор Назиб Жиганов, он
был председателем комиссии, который, значит, отбирали таких способных, одаренных. Мама говорит, я как вышла, как запела Караурман шалы иркдаулы kaçkın yigitlerge Karurman şalı yüreğim yarısı yüreğim yarısı Игаридерга. Игорь, я так тянула, и Назим Жиганов ей сказал, о, ты должна учиться в консерватории. Он тогда был ректором открывали, что ли, консерваторию. И вот это было в 1934 году. Но так получилось, как она всегда говорила, волею судьбы. Я оказалась в Киргизии, покинула Казань и поехала. Но это целый фильм. Если это все снимать, вот как вот Зулейха открывает окно, лицо, то это будет еще я бы могла режиссеру все это рассказывать. Почему тогда мама мне сказала, я тебе буду 1000 раз рассказывать, чтобы у тебя осталось вот здесь в голове, в памяти вся моя жизнь. А жизнь – это борьба. Человек должен всегда стремиться к цели, не бороться. И вот она мне, конечно, это по своей натуре она была не просто обыкновенной женщиной. И всегда она говорила, я личность, я не кухонная женщина. И вот таким образом сейчас, когда я вот все время говорю, вот мама так говорила, то мне все время говорят, какая у вас мудрая женщина мама была. Все говорят, вот когда я говорю, вот мама говорила вот так вот, и фактически я свою жизнь прожила именно вот по тому пути, который она мне своими высказываниями, своим вот таким философским мышлением, взглядом на жизнь, она вот вела меня, и мне кажется, что и до сих пор ее дух настолько сильный, что она продолжает вести нас с моей сестрой по жизни. Вот она нам сказала в 69 году, вы будете там в Турции, я не буду, а вы будете. И вот мы, как вот это считать, ну как вот это она могла в 69 году, а мы здесь оказались в 95-м году я приехала в Турцию. И то это вот так вот получилось от того, что Советский Союз развалился, что мы оказались в таком положении, вынуждены были покинуть свою землю и уехать сюда. Ну хорошо, что здесь фактически язык схожий, и мы не чувствуем себя здесь чужими. А мама же была ведущая солистка, певица, заслуженная артистка Киргизской ССР Еркимбаева. Ну, так получилось, что у нее первый муж был Еркимбаев, но он погиб на фронте в Сталинграде. И потом мама вышла замуж за нашего папу. Папа увидел ее на сцене, он вернулся как раз с фронта и увидел ее на сцене в опере. И был так ею очарован, что вот они поженились, и потом родилась я. Вот такая вот судьба, очень сложная, конечно. И когда вот я опять вернусь к тому, что когда я вернулась из Москвы, получив государственную премию, мама была прямо... А я ей тогда сказала, мама, а почему ты нас так жестко, сурово воспитывала? Никаких поблажек она нам никогда не давала. А она так задумалась и сказала,
а я вас воспитывала по-татарски. А я говорю, а как это по-татарски? А это так, чтобы вы получили очень хорошие корни. И вот как дерево, если корни у него крепкие, то дерево не сломается, несмотря ни на какие невзгоды. Какой бы ураган, какая бы буря ни была, вы будете крепко держать своими корнями. И вот таким образом мы прожили и продолжаем жить, оказавшись и вдали от своей земли. Но как у Магомаева песня есть, я все время люблю эту песню очень. Живут во мне воспоминания, слова любви, слова признания. Живут во мне воспоминания, пока я помню, я живу. Когда уже она, конечно, очень тосковала по родной земле, мы с ней ездили и в Ильчебай еще в 60-м году, а потом в Казани были где-то в 78-м, 79-м году были в Казани. И она всегда говорила, что человек, становясь старше, все больше и больше тянется к тому месту, где он родился. И вот она всегда, мы выходили гулять по Фрунзе, идем, хорошо так, зелень, орыки текут, в общем, очень хорошо. А она говорит, да, очень хорошо здесь. И спасибо Киргизии, которая меня приютила в самые сложные моменты моей жизни. Но все равно я тоскую по Актанышу, я тоскую по земле, на которой я родилась, по этим холмам. Вот когда, говорит, мама у меня умерла, я забиралась на холм и петь начинала там. И вот меня, говорит, песня, она меня и спасла. И поэтому она нам тоже передавала эту свою любовь. И вот говорила, знаешь, Айсул, садилась она за фортепиано, брала сборник песен Салиха Сайдашева и говорила, давай вот эту песню выучи. И рассказывала, что когда она в Казани жила и работала на фабрике «Спартак», почти каждый вечер ходила в Казанский театр драматический и смотрела спектакли. И вот этот спектакль, содержание, она мне рассказывала, что там девушка должна ехать на операцию, она начала слепнуть, и ей сказали, что ей нужна операция, и вот она из родного села уезжает в Казань на операцию. И вот как бы прощаясь со своим аулом, она поет. И вот она мне все время аккомпанировала и говорила, давай, Сулу, выучи. Когда-нибудь тебе это пригодится. Будешь петь, меня вспоминать. И вот я так помню один куплет. Матуровнула, yazı ünlerin, ceylerin. İsen bulsam bir aydırım, yazılar gebek eylenip. Uşağım minnem selamlar, damcil
Gözlerin iskende min larmam seni soknup gözlerim iskende. Ну вот как она пела, вот я как бы ее клон. Я вот эти все ее нюансы повторяю. И вот во мне это так, как киргизы говорят, синты. Вот внутри меня вот я это восприняла. А потом она еще нас просила, чтобы мы тоже выучили, тоже садилась за фортепиано и нас учила. Главное, что вот мы все только по слуху с ней, я даже не записывала, и поэтому только по одному куплету помню. Она только каждую песню обязательно рассказывала, что вот такое было положение, что татарские юноши вынуждены были покинуть свое родное село, уехать от своей мамы, покинуть свой родной дом и уезжали на заработки. И вот сын пишет письмо матери, и вот это вот письмо матери, она и нам говорила: запомните, потом, когда меня не будет, вы будете петь и меня вспоминать. Күтәсеңдер син мине кайтыр дип, тезелешеп кошлар кайтканда, улым диеп ишек ачасыңдыр, көзге җилләр тәрәс кокканда. Бер кайтмасам, әнкәй бер кайтырмын, утыңны сөндермичә мине шушу юлда дагын узакласам, кечир мине әнкәй гафуи. Вот так вот я так думаю, что тем, что она нас, вот эти песни, в нашу душу вложила, и вот поэтому ее дух вот здесь, вот сейчас, и, наверное, она очень рада тому, что земляки ее сейчас, и я делюсь с вами ее жизнью. Что вам еще рассказать? Могу много чего рассказывать, просто, может, у вас вопросы какие есть? Рәхмәт зур, Айсылу апа. Мин сорасам буламы? Әйе, әлбәттә. Мин Айзирек ablanın kitabını şulay gururlanıp okudum. Çünkü onun mesela songu bitlerinde şulay da eğitile Karadeniz'in ikinci yarında Türkiye, anda bizden kebek Türkler yaşayıp mesela Özbekistan'ın, Kazakistan'ın isimleri de yazılgan şulay hem mesela yani Kırgızlar, Tatarlar, alarının da kitapta eğitilgenin kurduk. Min onun için sırayısım kilgeni de Ayzirek ablanın Şuşa eserin okuganda, birinci tapkır okuganda özü yani nerseler his gitti. Şu hislerin düzgün bilen gülüş ağlama. Айзерек, конечно, написала. Я ей очень благодарна. И вот считаю, что она просто как ангел небесный, посланный для того, чтобы вот так вот о маме написать. Мама всегда мечтала увидеть Турцию, Стамбул, именно Стамбул. И
вот это вот, наверное, ее мечту ее осуществила Айсири. Я думаю, что она там на небесах довольна тем, что нашлась такая душа родственная, которая вот это вот ей сделала. Бик рәхмәт. Sizga rahmat. Bir gina so'rov beraymi, Larima? Aydagiz, Laysira xonim. Ага. Айсулу ханым, собираетесь ли вы в Казань приехать вот в ближайшем будущем? Может быть, если вы приедете, мы организуем здесь в Казани встречу с вами, с профессиональным сообществом, с вашими журналистами, с татарской махалей. Ну вот я же была, в каком году был конгресс татар мира? Я была вот на одном, где-то 2012 или какой год был, я была на этом конгрессе, а после этого уже не была, и сейчас уже не знаю, если такая цель была бы, вот жалко, что тогда я с вами не познакомилась, но я давала очень много интервью, но почему-то не напечатали. Я вот удивляюсь, почему. Меня снимали и на радио записывали, я все это подробно рассказывала. Но так вот это все и прошло как-то тихо. Но я бы с удовольствием, конечно, бы поехала бы. Если будет такая возможность, конечно, я с удовольствием. Так. Спасибо, Айсулу ханым. Браво. Айсулу ханым, рахмат. Мында про интервью там Айзира, по-моему, скидывала, Татаринформ, статью 2017 года про Айсулу Тукумбаеву. Хоть какая-то статья вот в татарской прессе все-таки просочилась. И еще мен китаптан хатırlayayım. Айсулның китабынан анда бір қызғаныш момент бар. Біз мына шундай зор шәхес, зор тормыш, ауыр язмыш екенін көреміз. Әмма Татарстанда да, хәтта Актанышта да Мінжия ханым турында истәлекләр яки ниндидер истәлекле такталарда аның исемнәре юк. Ягъни без үзебезнең шундый мәшһүр якташыбызны мәсәлән белмибез. Бәлки, мәсәлән, мин хәтерлим Актанышта, Актаныш үзәгендә, анда шундый таш китап бар, анда языла ниләр, танылган кешеләрнең исемнәре. Һәм анда бер кешелек урын бар, бәлки анда, мәсәлән, Мінжия ханымның исемен көтәләрдер. Бәлки, ниһаять, Актанышлар шундый шәхес булуын исләренә төшерерләр, танырлар, шундый өметтә калам. Чөнки менә Наҗия дә әйтте, мондый Наҗия үзе юк, профессиональ сорау бирер иде, ул музыка белән кызыксынам, вокал белән кызыксынам диде. Менә бу Мінжия ханым диапазонында җырлый торган хатын-кызлар татарларда сирәк. Ул әллә менә бу бит төзелешеннән торамы? То есть мало женщин татары, которые поют в таком диапазоне, как Мінжия Эркинбаева, то ли зависит от строения лица татарских женщин, восточных женщин. Этот вопрос задавала Наҗия, но Наҗия уже вышла, потому что она говорила, что на телефон садится. Вот. И когда-нибудь, надеюсь, наступит момент, когда актанышцы увековечат память о своей такой землячке, соотечественнице. Как Ильчебай, Актанышский район на границе с Башкирией, то, говорит, фактически я сначала говорила на башкирском, и когда приехала в Казань, там в селе, говорит, нәрсә не говорили, говорили намя. И в Казани ей потом ее начали обзывать намякай, потому что она по привычке намя, и говорит, мне потом пришлось переучивать. Потом, когда она приехала в Киргизию, то, говорит, 3 месяца я плакала и переучивала татарский на киргизский, потому что если одно и то же слово, допустим, ит по-татарски это Ит. Это мясо?
мясо. А по-киргизски ит – это собака. Да. И вот, а потом вот эти все первые оперы, вот она сейчас, это из оперы, она партию исполняла Асию Аршин Малалан. А та вот первая, это из киргизской оперы. Вот она так вот. И вот это из киргизской оперы Калыман она исполняла. И это же все надо было на киргизском языке петь. И вот и ей пришлось, в общем-то, переучивать. И она говорит, вот я, говорит, очень мучилась, чтобы выучить по-киргизски. А это вот как раз дома она, значит, нам все время за фортепиано, и мы должны были с ней вместе все время ей эти песни запомнить, которые сейчас я и спела вам. Вот, бусы мынжия хикаясы, һәм бусы Айзирәкнең төп китабы, менә бу хикәя кергән ипекәй китабы. Мынжия әсәре шушы китапта урнашкан. Айсылу ханым, сезгә бик зур рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, без Айсылу ханым белән хушлашабыз. Әгәр булса, сорау биреп калыгыз. Ярый, монда барысы да шундый итеп утыра, әдәп саклап. Айсылу ханым, огромное вам спасибо, что уделили нам время, что пообщались с нами. Было очень приятно вас увидеть, услышать. Вам спасибо. И, конечно, в первую очередь Айзирек, которая вот выступила инициатором и написала эту историю. И я ей очень благодарна. Но я думаю, что дух мамы, он будет поддерживать ее так же, как поддерживает нас. Спасибо вам большое. А что касается вот этого татарского общества в Казани, конечно, мне хотелось бы не терять связи, и чтобы как-то с ними общаться. Ну, Айзирек даже знает, да? Айзирек не теряет связь с татарской общиной. Айзирек нәрсәдер сөйләргә теләгән. Минем дә рәхмәт әйтәсем килә. Айсылу ханымга бик зур рәхмәт. Чөнки үзләренең гаилә биографиясын шулай ачыктан-ачык сөйләп, миңа ышанды. Әнисенең шушы кичергәннәрен сөйләргә ышанды. Әле ул бит ышанырга да кирәк. Минем язуыма да ышанды. Мин инде кулдан килгәнчә шулай бер әсәр язып чыктым. Алла бирсә, бәлки ул әсәрне тагын да байытып, тагын да зуррак әсәргә дә әйләндергә мөмкин булыр. Алла бирсә дип әйтим инде. Минҗия ханым турында мәгълүматларны татарча Википедияга минем үземнең бер туган абыйымның кызы инде, сеңлем кертте. Википедияда Минҗия ханым турында да, Айсылу ханым турында да татарча мәкаләләр, материаллар бар. Аны без эшләттем дип әйтим, чөнки минем өчен дә горурлык, якташым турында тагын да интернетта төгәлрәк мәгълүматлар булсын дип мин ул эшләрне эшләттем. Тагын бер кызы Гөлмирә турында юкмы? Әйе, аның турында да тагын менә анысын хәтерләмим, хәзер төгәлгән әйтә алмыйм. Айзирек, бик зур рәхмәт, чөнки мин Google-дан бер туздырып эзләгән вакытта башкорт җөмләсе чыкты, татарча чыкмады, бәлки ниләр белән хата булгандыр. Бәлки фамилия белән. Әлбәттә, яңадан карарга туры килер. Бусы инде соңыннан теге чатка салырбыз бу информацияны. Әмма Тукымбаеваны таптым, Айсылу Асанбековна татарча Википедия. Русча бу Википедияда, рус телендә. Татарчасы да бардыр дип уйлыйм. Ягъни Википедия белә безнең якташларны. Ярый, Айсылу апа, сүзеңә генә өстәп әйтим, Актанышта чыннан да мин Актанышка да хат яздым. Актанышта Википедия булса, Актанышка да хат яздым. Актанышта Википедия булса, Актанышка да хат яздым. Актанышта Википедия булса, Актанышка да хат яздым.
bu eserini de jiberdim. Hakimiyetke de niye de jiberdim. Hem Aktanışlarga rayon gazetesinde de intervyularda bastırdım. Hem isimi paytısın için Müci Yapay'ın tuğan yağına makaleler Aktanıştanları bir şey yazma bastırdım benim. Anları sen etkenşe belki şundan da Aktanıştan indidir belki Uran'ın ismi otargan indidir ismin kursetirlik bir urunga birirge min de bir tiler idim şunday. Olabilirse belki turmuş başarılı da belki rayondagılar bizne tağımdaki iş eğitip etkende поддерживать iter belki tağımdaki direkt. Biz мындай нече кеше бергәлә тотынсак, мин уйлыйм башкарып чыгарбыз. Безнең шундый ни бар? Якуб абый Актаныш дип юкка әйтмәде ул. Без мактанырга бик яратабыз. Мәсәлән, безнең Әнвәр абый бик матур хикәяләр яза, Актаныштаннарына җибәреп тора. Менә Әнвәр абый язып җибәрбез. Мөнҗия исемле Акташыбыз турында бер хикәя юк дип. Мин язам. Шулай булгач, без анда үй сайын бер язучы. Бүтән тота белмәгән кеше шигырь язадыр инде. Вот. Шуңа күрә Айсылу апа, сезне бүтән тоткарламыйм. Сезгә бик зур рәхмәт бүген килгән өчен. Спасибо за то, что вы сегодня пришли, поддержали нас, поддержали встречу. Мы вам очень благодарны. Кстати, когда вот вы пели, когда вы выступали у нас тут онлайн, у нас люди аплодировали, вы просто не слышали, потому что, во-первых, у многих выключен микрофон, а во-вторых, не очень хорошо слышно через телефон. Вот, поэтому мы вам очень благодарны. Так, когда во фронт приезжал Ильхам Шакиров, Альфия Авзалова, все группы татарские, когда приезжали, они обязательно бывали у нас в гостях, и когда уже прощались, уходили, и пели «Айда булыр бузале, гүлде булыр бузале». Арам, что такое? Арамыза душман girmesin de birge bulur buzalе. Ай, ай, ай. Это Ильхам Шакиров же был очень веселый человек, и Альфия Авзалова тоже очень веселые были. Какие они вечера устраивали у нас дома. Ой, у меня до сих пор это в памяти осталось, когда Ильхам Шакиров, мама прямо плакала, когда он пел. Ай, yıllardı can güreşte bin sazımla oynadım. Какой он прекрасный был певец с таким голосом. Но шутник был страшный, веселый, и Альфия Авзалова тоже. В общем, это все, конечно, в памяти, как я сказала, живут во мне воспоминания. Ну ладно, спасибо вам большое, что вы всколыхнули в моей душе вот это все, эти все воспоминания, и у меня прошло это как фильм. Надеюсь, что побываю еще раз в Казани, думаю, как бы, потому что хочется осуществить мамину мечту. Алла берса, амин. Бәлки должно случиться. Айсылу апа, рәхмәт сезгә, бик зур сау булыгыз. Так, спасибо большое. До свидания. До свидания. Счастливо. Так, дуслар, без инде сәгать ярымны артык сөйләшәбез. Так, кемнәрнең бер фикере калса, әйдәгез бүлешеп бетерик. Әйтмәдем бит дип үкенечкә калмасын. Менә без Рәхмәтулла абыйны бүген сөйләтмәдек. Рәхмәтулла абыйның бу кадәр рус телен ишеткәне булдымы икән? Selam dostlar, hayırlı günler. Barcağınızga fahit şahatlık, iman beylik dileyim. Şimdi Urusça bilganda anlap bitirmedim de, şimdi Tatarca jırlarını anlap, kovandım, şatlandım. Rusça Ayсылу апа
Менә бу Озирәк китабында без татарча укыган әйберләрне русча сөйләп чыкты дияргә була. Үзенең хатирәләрен, истәлекләрен. Ул инде менә теге тере истәлекләрне кабатлап искә төшереп утырды. Китап укымаганнарга да бик күп ни булды, спойлерлар булды. Allah mesela bu hırım Tatarca olsa Tatarcan anlayayım yani Kırgızca doğup bilemedim. Kırgızca hikayetler okup minde özüm tırışan bir şeyler yazgalı yani o turun bir kitap yazıp tırışıp yatırım tarzı. Zor kitap bulatip beni editörleri minde benimki matbuat şöyle zor kitap olsun dedi. Tek göçmenen icraatını yazıp koyma dedi. Burunlu adetlerini yazıp, onları bolacakta oynagan oyunların. Onun için rahmetliler burunla kıynalgan indi. Kişinin altı dilin anladığının unutadı deyip, ben başta dilimini unutmayın diyeyim. Onları bir kalıcı eser bulsun deyip duruşanım. Sizin bertenizge rahmet indi. Urusça bulup anlamadım da. Yakup Akçıran var benim. Bir şey olsa kıynazdım Yakup Akçıran. Elhamdülillah şükür şunday dostum kılganına. Kalavun zuvanı diye tabip cübere yani gerekli bilgilerini balalıktan ipteş kılıp ıskambız. Allah'ım daim etsin. Dur rahmet dileyim Yakup abi de. Oyzirek bakit çatı iman beylik dileyim. Kuartaygan da bakit dileyim. Yaşlık ötüp gider. Allah'ım kuartaygan da bakit dileyim. Kuariylik kaygı mihnet. Yigitlik baskı devlet gibi jırlaganlar işte. Yigitlik eşen möçkünlük ganimet gibi. Anladınız mı bilmiyorum. Yigitlik 3 günlük нәрсә? 3 günlük ganimet yani yigitlik 3 gün anna varilik yani korklik kile dedi. Окей. Ярый, Рахматулла абзый керә дә яки философия тарата, яки җир җырлата дигәндәй. Кайчан да булса, Рахматулла абзыйның да китабы чыгып, анда укырга язсын. Озирәк Рахматулла абыйга бу китапны укытырга туры килер. Татарча. Утырып кырыйны укытасыңмы? Үзең укыйсыңмы? Анысын үзең авто буларак хәл итәрсең. Бик зур рәхмәт. Барыгызга да бүген килгән өчен. Бик шат идем сезне ишетергә тыңларга. Менә безнең 2 кеше юлда булды. Хәзер алар чыктылар. Нидән Zoom'нан безнең бу очрашулар әле соңгысы түгел әлбәттә. Безнең октябрьдә дә тагын бер китап очрашу булачак. Аның өчен әсәр әлегә сайланмаган. Бүген килгән өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Озирәк сиңа олы башына кеше итеп безнең белән бергә утырган өчен, башыннан ахырга хәтле оештыруга катнашкан өчен бик зур рәхмәт. Әйтәм ич, Озирәкнең YouTube'да Озирәк Гәрәева Акчура дигән каналы бар. YouTube каналы уланда татарча әсәрләр укый. Һәм әгәр үзегезнең дә ниндидер әсәр укыту буенча тәкъдимегез бар икән, әйдәгез шуны укыйбыз дигән, әйдәгез укыйк. Бездә киртәләр юк, әмма мин күбрәк менә нәрсә мин теге попса булмаган әсәрләр яклы, теге бөтен кешедә укый торган, сөйли торган Яхинаны бүген бер китап приз алдык. Мин аны да бергә укыйк дияр идем, әмма ул оригиналы русча чыкты, татарчасының тәрҗемә генә. Һәм әлбәттә инде аны барыбыз да белә, аның турында инде сөйләшеп арылган. Теге шундый ни бар иде, мем бар иде. Татар милләрендә, җыелышларында, татар чатларында әңгәмә бармый торса, теге аралашу, теге ябышмый торса, сүз сөйләшергә куркыбрак утырсалар, берәрсе Гүзәл Яхинаның Зөләйха әсәре миңа ошамый дип әйтә дә, һәм китә инде бәхәс, һәм китә әңгәмә, сүз юкта сүз килеп чыга. Но бездә сөйләшер китаплар, әсәрләр болай да бик күп. Шуңа күрә киләсе айда, октябрь аенда яңа бер әсәр турында сөйләшәбез дип уйлыйм. Бу җылы очрашуның видеосы Озирәкнең каналында пәйда булыр. Султамасын җибәрербез. Сезгә бик зур рәхмәт. Bir gene Сорауларыгыз булса. benim de rahmet әйтәсезгә катнашуыңызга һәм Рима синең үзеңә дә бик зур рәхмәт. Мин теге Әнвәр абыйның да әйткәннәрен, башкаларның да әйткәннәрен бик нитеп тыңлап утырдым.
İki kulağımı dört itip dibeytim men de. Bik iktibar bilen tыңlап oturdum. Rahmet. Aysul hanımның инде хатирәләре белән уртаклашырга менә шуны мөмкинлек бирү Айсул ханымга ул бик зур сөенеч булды. Ул телефоннан сөйләшкәндә дә бу хакта әйтте. Ягъни хәзер әйтеп бетермәсә дә, әнисе хакында шулай татарларга сөйли алуы, аның өчен ул бик зур вакыйга, бик зур вакыйга. Ул андый әйберләргә бик теләп катнаша. Рәхмәт. Буламы? Я Хамза. Ayzirek abla, meşhur şu kitapta, eserde, jırlar da var bir şiirlerde, alarda da şulay kuşkansız. Alarda da Aysulu Hanım anlattı mı size, eğitti mi? Ya ise siz özünüz kuştunuz mu? Кайбер җырларны менә интервью вакытында да җырлап күрсәтте бит ул. Андый кушканнарын, ягъни ул әйткәннәрне дә кертеп җибәрде. Менә бер моментны искә төшерәсем килә инде. Ул теге авыру апайны аяклары теге Усман апайның муша шәһәр Хәдичә апаны Токмак барып юындыра бит. Токмак сөйләде. Ул моментны мин бераз әдәби үзем эшләдем. Һәм анда безнең тарафларда, безнең якларда хәзер дә ул исем, ул нәрсә, бер-ике балаларны мунчага алып барып юындыралар һәм шундый токмаклар әйтеп юындыралар. Ул элегрәк күбрәк тә иде әле. Ул менә ул токмакларны мин хәзер дә авылга кайткачтым да, әниләрдән, яшь әниләрдән дә ишеткәнем бар. Балаларын шулай мунчада теге Айша Фатма кулы диеп, шулай токмаклап әйтеп юындырган әйберләрне аны үзем керттем ансын. Шәхсән үзем керттем, чөнки бераз әдәбирәк моментларны керттем анда. Әмма башка урыннарда һәрберсен теге Айсул ханым сөйләшкәндә искә алган җырларны, шәхесләрне, аларын ул әйткәнчә. Рәхмәт. Ул мәсәлән шул Хәдичә апаны юындырганда җырлый юындыра иде дип әйтте. Әмма мин аның нинди җыр җырлаганын ул аны исенә төшерә алмады бөтенсен Айсул ханым әйтте. Шуңа күрә инде мин үзем күргән, үземнең балай вакыттан теге хәзер дә күргән моментны кертеп җибәрдем шулай. Bir sırau kıldım. Анда ни бар? Менә я. Şundan da şulay etisi onu ormanda yalnız kaldırganmı? Taşlap gitken mi? Ул ташлап китмәгән. Ул аны мин анда инде мин бу өлешен ясаганда бик күп уйландым. Ни өчен тегеләй, ни өчен болай дип әйме. Ул балаларын атсыз калдырасы килми. Ягъни ат ул вакытта яшәүче генә булган. Теге шуңа күрә ул атта утырып үзе генә дә чыгып китә алган булар иде. Мәсәлән, барыр и качар иде. Юк, ул ала үзенең бер кызын. Һәм ул кыз, ул баланы ни өчен сайлый? Ул бала бик тере була, бала вакыттан. Әнисендә карый, нидә атлар янында да йөри. Ягъни бик тере бала, җанлы бала була. Ягъни атлар янында да йөргән баланы сайлап ала ул тере баланы. Һәм ул аны атка утыртып кайтарып җибәрә. Ягъни бу ат аларның иләреннән китмәсен, теге балаларга да ошарга табарга, яшәргә, улырак балаларга ярдәм итсен өчен атны алып китми, үзе итә. Үзе генә китә өчен. Кыш көне бездә бит инде Төркиядә булгачты мин залдыма китерәм, сөйләм мөмкин. Бездә кар шул хәтле күп ява кыш көне. Кар. Урман карлы була. Һәм аны ат чанасы юлы кар гына юл була инде. Бер үзе җәяүләп кенә ул китеп бара алмас иде, әйтесе. Кыш көне кар ярып китү мөмкин түгел. Ягъни ул көпкә күмелеп, салкында ишеп үләр. Шуңа күрә ул шул урманнан пристань билет әйтсәң, шул юлга чыкканчы шул атны тотып бара да кызын аннары чакырып китә, бәхиллек сорый да кайтарып җибәрә. Шуңа рәвешле юкка чыга. Рәхмәт, Айзирек. Ул бит табылмый, әйме? Мин аны исемнәрен, фамилияларын эзләп карадым. Мактаныш турында чыккан бер китапта, шушы авылның тарихына кагылышлы кыска гына бер язмада, шул елларда Мулла вазифасын шул кеше башкарган дигән җөмләне таптым.
Шын, яғни мулла булган. Әмма анда тагын берничә мулла булган. Шуннан соң авыл советыннан метрика книгаларын карадым мин. Әмма буларның гаиләләренең мәгълүматы юк. Ертіп алынған. Авыл советыннан метрика книгаларында юк буларның мәгълүматы. Чөнки ул жыртылганмы, алынганмы, никән юк. Чөнки мен җыя үзе дә кайта бит, ул вакытта жыртылганын күрә ул. Ни өчен алай булган? Аннары мин Мулла бабайның исемен изләдем, репрессия корбаннары дигән исемлекләр чыкты бит безнең хәзергә. Сайтлар эшләнде. Җирләрдән изләдем дип каты, әмма табылмады. Чөнки ул бит юкка чыга. Ул бәлки репрессиягә эләккән, аннары ничек юкка чыга һәм мин кайткачтым шул. Олы яшьтәге апам миңа аңлатты инде. Ул заманда шулай югалдылар диде кешеләр. Югалганнар булды. Ул бәлки үзенең исемен дә үзгәрткәндер инде, кашкаш инде. Алай булган мөмкин бит инде. Каяда кашып үзенең исемен үзгәртеп тә Бразилия төпләнгәндер. Алай да. Ягъни ул бер баласын булса да мөгаен тапкан булыр иде. Чөнки аның балаларын Башкортстан ягына алып китәләр кайберләрен. Кайберләренә Кыргызстанга килә бит инде. Ул авылга кайтса, авылда күршесе булса да, бер кеше булса да, аңа балаларын кайсы тирәгә киткәнен бәлки мәгълүмат бирер иде, ул табар иде үзләре. Миңа калса, я аның язмышы юлда киселгән, я бер аны барып тотканнар бәлки. Кем белә. Һәм андый урланган кешеләр, күннәрен кирип урланган кешеләр бик күп булган бит заманда. Югалган, урланган кешеләр. Моның да язмышы билгеле. Мин herhalde таба алмадым. Коточкыч вакытлар, коточкыч язмышлар дигәндәй. Аннары ул анда Офелия дигән исем бар. Ул теге әби бабасы карап үстергән кызымы? Мин җыен олы кызы ул. Олы кызы Офелия, мин аның турында да укыдым. Ул инде мәрхүм, күптән үзенең яшькә инде ул, Васил ханымнардан да күпкә. Ул заманында шундый бер мәгълүматлар укыдым, Башкортстанга кайткан режиссер буларак, Башкортстанда бер театрда итеп заманында. Ниндидер бер Башкортстанга кайту вакыйгасы бар Офелия. Офелия Кыргызстанда үзе бик мәшһүр кеше була, режиссер буларак. Ул да теге сәнгать өлкәсендә Кыргызстанда зур эз калдырган шәхес. Әлбәттә теге Айсылу ханым белән Гөлмираның әтиләре бер, Офелияның әтисе башка. Минҗия ханымның язмышының иң тетрәндергеч әйбере шул, ул бала вакытында бер тапкыр репрессия корбанына әйләнде, бабаларын әтиләрен югалтып, япь-яшь кыз дип әйтим мин, 17-18 яшьтә икенче мәртәбә репрессия корбанына әйләнә, ул вакытта ирен репрессия. Ягъни 27-нче елда тарихтан караганда репрессия авылларда бик күп була, муллаларны кулакка әйләндерү, кулак тиеп, булай дип. Аннары 37-нче елларда, 35-ләрдән башлап, ул вакытта инде икенче дулкын репрессия. Анда инде хәрбиләр, анда инде Советны корган, шушы революцияда катнашкан кешеләр. Үз сафларын чистарта башлыйлар большевиклар. Үзләренең теләктәшләре арасыннан сатлык җаннарны саный башлыйлар. Сатлык җаннарны. Монда кешенең бер гаиләнең язмышы, бу репрессияларның инде фонында күрсәтелә. Җиңел укыла, әмма бик авыр тарих. Бик авыр тарих, авыр гаилә тарихы, югалтулар тарихы, трагедиялар, әмма бик җиңел укыла әсәрне укыганда. Ягъни кайта укып утырасы юк, нәрсә булган соң монда нәрсәдер аңлашылмый дип. Шул яктан әсәр тиз укыла. Вот.
Ярый, аны бүгенгә җитәр. Без Рима, bir 2 сәгать сөйләшеп утырабыз. bir gene soru vereyim şöyle. Әйдә, Әнвәрем. Nak mına sen Bir karışık. gene. Bir gene Әнвәрем. o jire hanıma bir resim kile. Mına aytdım bitin tege şu siyaset manda siyasetke kagılışlı manda bir köp tema bitin değil mi? Şu siyaset iş bizdeki ildeki bargan siyaset için bitin manda integüler bütün gazaplar geçirgen kişiler degендей. Mene şu siyasetni siz bikne aybet yaptırtkansınız mene mena anlaşılgança benim fikirlerimçe sizning siz benim fikirdaşimde. Sizning mene bu dünyaga qarashig'iz, aytmak, oqni qoradan ayira bilu, kishining dege turmushining bayasin bilu deganda eng birinchi o'rinda bitin kishining umrining bayasi deganda. Mene shul sizga qarash qachon mene sizga o'rnashdi deb aytaylik. Anladınız mı? Onlara tırışam da cevap vermiyor bir doğru. Zaman nasıl bir kavur cevap verir? Her bir eserini yazganda, bu münciyeni yazganda da ben hazır mesela tanış sileşem bu eser turunda. Cinil sileşem. Ama anı yazganda minanı bir ağır yazdım. Yani bir kup ilanı, bir kup şahıştırıp meselelerini, problemalarını anlatıp şu siyasi yaptan da benim hata yasaudan kuruptum mesela. Siyasi hatalar gitmesin, tarihi hatalar gitmesin. Onları beni şunun momentinde başta iske aldık bir devletine. Rima bir eybeti gibi etti ve Türkiye'de iki Tatar ışıraşa bir tarafta, ikinci tarafta. Neydi bu kişinin Tatar ikenin tertimi, Tatar yazayım mı? Yani onde sıralar burada. Mesela minanın Tatar ikenin eğitip durmayacağına en kıvıdı kişisine gittiydi, ağlarıydı. Onları uyladım. Yok, bu nişik tarihte, şu momentte nişik bulgan, ben bitini kübrek dokumentallikte yaklayıp yazdım. Bunu da ben internet değiştirdim. Dokumentallikten çıkarga değiştirdim bittimini. Ben özüm siyasetçi tutum. Yani ben yazışı bularak nişik güzelliyim, yazışı bularak nişik kabul eten, konuğum aşağı nişik kabul eten, onlar jurnalistikada okuda biraz fikirlerge, hem meseleni türlü şovlarga salırga itere turgandır. Şunu revuşunu yazıldı. Gerçi ben siyasi eybir yazan deyip oturup yazmadım. Ben siyasette krem deyip yazmıyorum. Ben yazan, eser yazan deyip yazan. Yani ben ne dedir, kim nedir siyasi yaptan gayiplerge deyip de etmiyorum. Ama bu vakittagi turmuş mene şuşunday bo'lgan. Mene jamiyat revuşlu bo'lgan. Elbette o cemiyetin başka küzlükten, başka rakurslardan qaragan momentlari başka eserlerde vardır. Ama mesela bu işrakayın münciye rakursundan bir betiminde qaradım. Şunu revuşlu kurs taşladım bu cemiyette. Şuna kuranda siyaset tekrar gitti kuresin, içtimai turmuşta hem onları milletlerinin uzara gibi kileşip, Türkiye milletlerinin uzara kileşip, şu revuşlu turmuş alıp baruları da kirip gitti. Hem şu momentte bugünkü zamanda yaşayıp turgan kişi. Ben Türkiye'ye geçtim, uyangan hislerimni de anlatıp jiberdim, birekten nasıldı, eğrilmeydi. Çünkü kildim bunda, benim bir Tatarlarını bildim, milletimler bile ışıraşa başladım. Hem dünya bütününe başka türlü açıldı. Hem Tatarlar dünyası. Yani bu Tatarstan şimdi Tatarlar yaşayışı değil, dünya kulemindeki Tatarlar dünyası gibi etkileniyor. Onu da kırtesim kildi. Hem Türkiye'de Tatarlar dünyasının şu kadar kim buluğu, hem Tatarların ellerinde şahsiyleri bulup da onların şu kurenmeğini görüp, o tağında bayıktı, onların fikirlerini. Миңа bu момент, bu iki Tatarның НКВД очрашуы хәтерләтте Телсез күкене. Анда реаль фронт һәм Рус-Фин сугышында Рус ягыннан bir Татар, Фин ягыннан bir Татар, алар теге корал белән инде чын фронтта, физик фронтта очрашканнар. Монда инде
шулай көрәш шигендә очрашкан ике якта да бер милләт балалары. Бу дөрес әйткәндә бик көчле момент. Әгәр ул анда татар булмаса, ул момент бик тәэсир дә итмәс иде. Чөнки урысча әйтәбез инде обезличенный, теге шәхессез, йөзсез НКВД ул инде һәр әсәр саен теге очрый. Андый сорау алалар, ул бик таныш һәрбер совет чорында кемдер яшәгән кешеләр өчен ишетеп белгән әйбер. Шуңа күрә менә аның татар булуы ул бик ачы итеп тәэсирлый ул менә бу вакыйганы, ягъни тетрәтә торган әйбер, тетрәндерә торган әйбер. Шул. Әнвәр абый, сорауларың беткәндер дип уйлыйм. Бетте, әйбәт, рәхмәт. Без аерылыша алмыйбыз. Ярый, әйдәгез, сау булашыйк. Мин сезгә бик зур рәхмәтле бүген килгәнегез өчен. Хуплап, безне белән бергә булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Без менә шундый җылы очрашуда бүген шундый төрле җирдән төрле кешеләр катнаштык. Булыгыз.